Булгандыр инде, бар да булгандыр, 80-не үткен озын гомердә. Фани дөньяда яшәү шулайдыр, хатадан хали түгел берең дә. Булгандыр инде, гөнаһларның да белеп кылганы, белми кылганы, яшәү көрәш шул. Шул ике нәрсә, шул тарткалашу тота дөньяны. Булгандыр инде, бар да булгандыр, көрәш алгандыр йөрәкнең көчен. Булганнар өчен, кылганнар өчен Аллаһы үзе бер кичерсен. Ул шәфкатьле бит, мәрхәмәтле бит. Шуңа ышанып өмет итәбез. Ылгайган көндә тәүбәгә килеп, иманлы булып җирдән китәбез.